Исәмісіз тайынвада одымнар тапшыру вақыты жетті. Студияда Сәрия Хабибулина. Олдағы ярты сағатта біз нәрсе көрсетеміз. Ел йомғақлары ең халықшан проблемаларны ашып салды. Владимир Путинның турыдан-туры элемтә шауқымы. По моим данным, это должно быть не больше 4,5. Проверю обязательно. 3 аршин жер фермерларны хафага салган мәсьәлә ел ахырына кадәр хәл ителерме? Bütün давлениены да күтәрттерде кешеләрдә. Теге беспокойствоны да арттырды. Muslim friendly һәм халал lifestyle безнең җәмгыятьтә нинди урын ала? Халал тормыш рәвеше сыман шундый бер направлениебез бар. Декабрь уртасы жетті. Атнаның күпшілік вақиғалары Россия күләмендә дә, Татарстанда да ел нәтиҗәләре белән бәйле. Төп йомгакны халык белән туры элемтә һәм матбугат очрашуында Владимир Путин ясады. 2 миллионнан артык сорау алынуы илдә хәл итәсе мәсьәләләрнең гаять күп булуын дәлилли. Бу үзенә күрә бер социологик сораштыру кебек. 2 атна эчендә 2 миллион кешенең фикерен тупладылар. Яңгырыймы сорау эфирда юкмы, җитәкчелек халыкның моңзарын ишетте. Бу аралашу башкаларыннан айырылып торды. Ул бер үк вакытта глобальда, халыкчан да иде. Иң югары дәрәҗәдәге, хәтта дөнья күләмендәге мәсьәләләрдән күпчелекне борчый торган мәшәкатьләргә күчтеләр. Хәтта илдәге тавык йомыркасы кытлыгына барып җитеп, аның сәбәпләре ачыкланды. Без биләбез, Мәскәүдә туры элемтә тәмамланганчы, төбәкләрдә инде хәл ителгән мәсьәләләр була. Бу юлы да бар иде андыйлар. Әмма йомырка бәясе турындагы сорауның шаукымы озакка китте. Анысын хәзер күрербез. Быел Татарстан берничә тапкыр чагылыш тапты. М12 кебек федераль юл проекты, Идел елгасының соегуы, Аурус автомобильләрен җитештерү. Владимир Путин төбәк үсешенә, мондагы җитәкчелекнең эшенә аерым бәя бирде. Аның Татарстан турындагы минут ярымлык чыгышында тирән мәгънә бар иде. Ул республикадагы халыкларга хөрмәтен белдерде. Бу сүзләргә әллә көнләшеп карап, әллә башка сәбәп белән кайбер телеграм-каналларда төрттереп алырга теләүчеләр дә табылды. Гөлнәс Сәйфетдинова 4 сәгатьлек очрашуның иң халыкчан темаларын сайлап алды. Владимир Путинның туры элемтәсе вакытында глобаль мәсьәләләр дөньядагы вазгыять турында гына түгел, халык өчен көндә кирәкле иң гади продукт тавык йомыркасы турында да сүз булыр дип кем уйлаган бит. Атнаның иң күп сөйләнгән вакыйгасы булды ул. Менә бүген Казан үзәгендә иртәнге 5тән йомыркага чират торучылар да бу хакта гәп куертып алырга өлгерде. Производительләр спекуляция ясыйлар, үзләренә акча җыймакчы булалар. Путин әйтте, что мало производства белән нитмәгән. Мин алай дип уйламыйм. Хәзер мондай очракка мин килмим дә, кирәге дә юк миңа. Грузин киносында ничек әле ул? Утром омлет, вечером омлет. Без башка әйберләр пешереп башлыйбыз. Хәзер инде төшер дип ышанмыйбыз, дөресен генә әйткәндә. Өмет, кем әйтмә, өметсез шайтан, но ышаныч бар, но вряд ли төшер. Андый глупый вопрослар мин үзем бирмәс идем Путинга. Владимир Владимирович, но пожалейте пенсионеров. Мы же не получаем миллионами пенсию. Но наведите порядок. Бу Краснодар край апасы туры элемтәнең иң популяр сорауын бирде кебек. Аның сүзе меңләгән кешенең зары булып яңгырады. Әллә узган атнада ярминкәнең оештырылмавы йогынты ясаган, әллә Владимир Путин җавабының тәэсире булган. Бүген йомырка сатучылар янында чират иде. Бишкә килдек. Кеше инде чират традыр. Иртәнге 8-гә Казан халкы 200 мең дәнә йомырка алган иде инде. Менә монда лаештан алып килгәннәр дистәсен 90-95, 100, иң югары хак 140 сумнан саталар. Бүген бу товарның һәр кемгә җитүен министр Марат Җәббаров үзе контрольдә тотты. Көн дәвамында 250 мең дәнә сатылган. Өстәмә рәвештә 15 мең йомырка китертергә туры килә. Бу ажиотажның юк урында барлыкка килүе ачык иде. Кибет киштәсендә сез кергәндә йомырка юк икән, ул кытлык белән түгел, бер үк вакытта күп кешенең сатып алуы белән генә бәйле. Йомырка да җитә, помидор кыяр да җитә, бәясе безнең 3тән алып 30%-ка кадәр түбәнрәк, кибетләргә караганда. Татарстан стат мәгълүматы буенча узган атнада гына республикада йомырка хакы 8%-ка арткан, әле аңа кадәр 4%-ка күтәрелгән иде. Ил буенча ел дәвамында арту уртача 45% булган. Йомыркага ихтыяҗ һәм бәя арту декабрьнең төп темасына әйләнде дә куйды. Идет небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился. Это относительно дешевый белок. Что произошло? Вот спрос увеличился, а объема производства нет. Татарстанда йомыркага кытлык юк диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Берничә зур кошчылык фабрикасы эшли, әзләп җитештерүчеләр бар. Быел 1 миллиард 453 миллион дәнә җитештерелгән. Узган елдан күбрәк. Республика йомырканы үзенә кирәк күләмнән 13%-ка артыграк җитештерә. 1,5%-ка без артыграк җитештерәбез былтырга караганда да йомырканың. Үсеше бара, развитиесе бара.
Аңа карамастан, безнең бер птицефабрика Лениногорский дигән птицефабрикада бит авыру килеп чыкты инде. Елына 60 миллионга якын йомырка җитештерә, шуңа күрә аның күләме зур инде. Аңа да карамастан, калган птицефабрикаларыбызда, күчел фабрикалары объемны әйбәт эшлиләр. Бейнгесе көнгә хатлык чагыштырганда безнең 41%ка якын бәясе арткан инде йомырканың. Бу нинди факторлар влиять итә дигән вакытта бейнгесе көндә факторлар бик күп. Монда оборудование, эшли торган оборудование птицефабрикаларда бар импортного происхождения. Алар бит инде чит ил оборудованиелары, чит ил модельләре, шул кормовой добавкалары, добавкаларда кайта. Алар барысы да доллар белән бәйле. Владимир Путинга йомырка бәяләре белән килеп чыккан хәл өчен гафу үтенергә дә туры килде. Туры эфирдан соң монополиягә каршы хезмәт кайбер җитештерүчеләргә карата эш ачарга да өлгерде инде. Кырымда, Киров өлкәсендә хакларына 60-90%ка кадәр арттырганнар. Сожалею, приношу свои извинения на этот счет, но это сбой в работе правительства. Обещаю, что в ближайшее время ситуация будет исправлена. Йомырка бәясе генә түгел, кыяр, помидор, суган, кишер, шигендер хаклары арта, ЖКХ тарифларыннан да зарландылар. Пенсия 7%-ка артканда, уты суы өчен түләү 9-14%-ка күтәрелә диләр. Тарифы не поднимались 1,5 года. За это время произойдет 3 индексации пенсий, которые в общем будут более 23%. Мәскәүдән Казанга кыскарак юлдан берничә көннән ачылачак М12 трассасыннан узарга теләүчеләрне дә бәя эшләргә мөмкин. Ул 6000 сум булачак дигән хәбәр таралды. Тарифларны яңадан бер карап чыксыннар әле диләр. По моим данным, это должно быть не больше 4,5. Проверю обязательно, Сергеевич. Владимир Путин белән очрашу тәмамлануга Автодор оешмасы М12 трассасы буенча Мәскәүдән Казанга бару бәясен игълан итте. Җиңел автомобиль хуҗалары 4481 сум түләячәк. Те, кто часто пользуется автомобильной дорогой, они... Бу юлдан еш йөрүчеләр өчен ташламалар да булачак. Һәр 50 чакрым өчен баллар туплана. Әйтик, Мәскәүдән Казанга 2 тапкыр барып, кире кайтучылар инде 3-сендә 15% ташлама алачак. Айрым көндәлек борчулар туры элемтә тәмамлануга ук хәл ителә башлаган. Элемтәдә президент менә бөтен сорауларга безнең адресқа килә торган бөтенесенә дә җавап бирде. Җавапта гына тормый ул, иртәгә берсе көнгә бөтен Мәскәүдә бөтен федераль әйтәбез инде федеральный органы исполнительной власти дибеме бөтенсе дә протокол кертәчәк бөтен әйткән сорауларга. Үзе дә повестканы аңлаганын күренә безнең җитәкчебезнең һәм инде теләге дә шулай ишетүне игътибарлы тыңлап бик күп мәсьәләләрдә абсолютно в курсе диләр бит. Туры элемтә барышында Владимир Путин Татарстанны берничә тапкыр телгә алды. М12дән кала Идел суы, Аурус автомобильләре һәм Татарстан үсеше республика җитәкчелегенең эше турында. Татарстан развивается хорошо, а Казань один из наилучших примеров такого развития. Условия созданы хорошие. Значит, и прежний президент, и сегодняшний Миниханов работают хорошо. Мы видим результат. Я помню, я с Дмитрием Шаировичем приезжал, еще мы ходили в дома. Ну, вы знаете, меня тогда что порадовало? Домами это назвать нельзя было. Землянки, на самом деле. Это было в начале 2000-х годов. Землянки, в полном смысле этого слова. Но так чистенько, мы зашли в дом, там чистенько, все так прибрано, хорошо. Вот у меня до сих пор сохранилось это чувство уважения к людям, которые в таких скромных условиях жили и так все содержали на таком уровне, понимаете? Уровень внутренней культуры народа. Просто, ну, не то, что поражает, но вызывает уважение. Вот в этом проявляется и думаю, что с этим связано и достаточно уверенное развитие Татарстана, столицы Татарстана, города Казани. Прежде всего с тем, что он в хорошем состоянии, инфраструктура развита. Казань провела ряд крупных международных мероприятий, спортивных и общеполитических. Ну, он естественным образом становится центром притяжения. Луганскидан килүче журналистлар шәһәрләрне шифлык калучы төбәкләргә рәхмәтен җиткерде. Бу да Татарстан адресына юлланган фикерләрнең берсе. Отдельное спасибо всем регионам-шефам. Они проделали огромную работу, и сегодня днем и ночью они трудятся. Наши дети
наконец-то начали выходить на детские площадки, новые, современные. Туры элемте барышында ук гаиләләргә ярдәм, төбәкләрдә спорт инфраструктурасы, СВОда катнашучыларга гарантияләр кебек аерым бурычлар билгеләнде. Гозер һәм үтенечләрнең барысы да эшкә алыначак дип ышандырдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Александр Лобанов, Одымнар. Бу атнада республикада берничә юл транспорт һәлакәте фаҗига белән тәмамланды. Татарстанда кеше үлеменә китергән аварияләрнең төп 3 сәбәбе бар. Каршы якка чыгу, җәяүләрне бәрдерү, исерек халәттә авария ясау. Алар статистика белән дәлилләнгән. Юлдагы хәлләр турында республика җитәкчелегенә хәбәр ителә. Без бу турыда көн саен сөйләшәбез. Хәлне контрольдә тотарга кирәк, диде Рөстәм Миннеханов юл хәрәкәте иминлеге буенча хөкүмәт комиссиясе утырышында. Бу юл хәрәкәтенең сәбәбе булып, беренчедән мотоцикл йөртүчеләренең бер-берсе белән узышуы, һәм дә инде водительнең каршы полосага чыгуы һәм скорость арттыру. Бу фаҗига Биектау районының М7 Киров трассасында килеп чыккан. Октябрь төнендә 2 мотоцикл узыша. Уеннан уймак булган, берсе каршы як полосага чыга һәм машина өстенә килеп керә. Мотоцикл йөртүче икенче көнне хастаханәдә үлә. 11 ай дәвамында Биектау районында 75 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Алар быел төп эш күрсәткечне үти алмаган. Аварияләрдә 10 кеше үлә, 79-ы имгәнә. 22 елда да әйтеп киткәнчә безнең 3 кеше һәлак булды. Исерек водитель рульдә йөрү нәтиҗәсендә быелгы елда безнең үлем китүләр әлегесәге көнгә кадәр юк, ләкин аңа да карамастан бездә 7 машина йөртүче исерек хәлдә машина йөртү нәтиҗәсендә юл һәлакәтенә эләгәләр. Без аралашкан вакытта исерек машина йөртүчесен алып килделәр. 40 яшьлек Леонид Степановның канында 0,6 промилле исерткеч матдә табыла. Рөхсәт ителгәннән 4 тапкырга күбрәк. Мне надо было проверить машину. А вы часто так вот злоупотребляете алкогольными напитками за рулем? Нет, я вообще не за рулем. Соңгы елларда машина йөртүчеләр саны нык артты, ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. Шул ук вакытта районга 2 федераль трасса керә. М7 юлыннан көнгә 25 мең машина үтә, М7 Киров трассасында 15 меңләп машина йөри. Моннан 10 ел элек районның ЮХИДИ бүлегендә 16 кеше эшләсә, хәзер 8-гә калган. Көн саен юл иминлеген нибары 1 экипаж саклый. Эта тема очень важная и общегосударственная. Наш приоритет – это сохранить жизни как можно большего количества людей. Авариядә һәлак булучылары арткан районнарга игътибар зур. Республиканың 11 районында шундый хәл. Юл хәрәкәте иминлеге комиссиясендә Рөстәм Миннеханов андыйларга аерым игътибар итәргә кушты. Җитди кисәтү Биектау, Әгерҗе, Яшелүзән, Лениногорск, Менделеевск районнарына кагыла. Рөстәм Миннеханов каршы як полосага чыгу һәм җәяүлеләр катнашындагы аварияләрне киметүне бурыч итеп куйды. Мы максимально должны смотреть, где можно сделать разделительную полосу. Это первое. Второе, я согласен с Ханифом, освещенных населенных пунктах. Столько пешеходов мы теряем, в том числе и детей. Яшелүзәндә әйтик, узган ел 8 кеше үлсә, быел 14 булган. Мы видим, что ребенок неожиданно для водителя в зоне видимости 2 пешеходных переходов справа и слева грубо нарушает правила дорожного движения и попадает в итоге под колеса транспортного средства. Нәтиҗәдә 8 яшьлек малай үлә. Автобус тукталышыннан 150 метрда җәяүлеләр өчен чыгу урыны булган, ләкин барып җитәселәре килми. Авариядән соң гына бу урынга үзгәреш керткәннәр. Здесь до наезда был заезд. Фаҗигага кадәр монда машиналар өчен юл бар иде. Комиссия карары белән без аны яптык, койманы суздык. Һәм ясалма калкулык белән тагын бер җәяүлеләр кичү ясап куйдык. Төп максат җәяүлеләр катнашындагы аварияләрне киметү. Тукталыш каршыда гына башкарылган эш нәтиҗәле булырга тиеш. Пешеходный переход с искусственной неровностью, совмещенной. Куркыныч түгел, хәзер җайлы ясаганнар юлны. Рәхәтләнеп йөрибез. Соңгы 10 елда Татарстан юлларында аварияләр санын 2 тапкыр киметә алганнар. Үлүчеләр дә 2 мәртәбә азайган. Погибло 713 год, 709. Вот прошлый год 306. Есть районы, которые на самом деле эту тему очень серьезно рассматривают. Поэтому вот Алексей Валерьевич вместе с Асхатом Ахмедовичем вот по тем районам, где у нас есть, значит, они должны почувствовать, что они не дорабатывают. Цифра 250 погибших за 11 месяцев, а на сегодня уже 258. Это цифра весьма
Впечатляющее. Менә Казанның Сибгат Хаким һәм Фатих Амирхан урамнары киселеше. Монда иртәкич машиналар аеруча күп йөри, шул исәптән җәяүлеләрдә. Берничә көнлек монда котышкыч юл транспорт һәлакәте килеп чыга. Яшел утка юлны кишәм дигәндә, ике җәяүлене машина бәрдереп киткән. Бу машина йөртүченең рульгә утырганына нибары 1 ай була, һәм ул кызыл утка туктап тормыйча зур тизлек белән җәяүлеләр өстенә менә. Тәҗрибәсез йөртүчеләр һәм автомәктәпләрдә белем сыйфаты. Икенче мәсьәлә. 2023 елда Татарстанда 1 миллион 290 мең автомобиль теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 30 меңгә азрак. Димәк, автомобильләр артуы гына аварияләр артуга китерми. Былтыр кеше үлгән һәлакәт урыннарының 20%-ында юл җитешсезлекләре бар иде ди белгечләр. Шул ук вакытта кагыйдә бузучылар күп. Әйтик, бала юлда еш кына үзе генә була. Балалар белән безнең цифрада кызганычка каршы артты. Быел 16 бала безнең юлларыбызда югалттык. Самокатлар буенча әлбәттә быел безнең җәйге чара дип әйтербез иртә башлады. Уже апрельдән йөри башладылар. Ноябрьгә хәтле без әйтәбез. Алар белән дә юл парагоннары артты. Бурычлар, максатлар яңарса да, киңәш бер. Игътибар кирәк. Юл хаталарны кичерми. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Адымнар. Бу атнада фермерлар арасында шау-шу купты. Эш шунда ки, аларга 1 гыйнварга кадәр үз карамакларындагы җир участокларының килешүен яңартырга кирәк дигәннәр. Татарстанның җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы район башлыкларына шундый хат юллаган. Республикада бу мәсьәлә төрле категориядәге җирләргә һәм фермерларга кагыла. Килешүдә алар үзләренең аннан нинди максатта файдалануын теркәргә тиеш. Күп санлы документ җыю ихтыяҗы җирдә эшләүчеләрне аптырашта калдырды. Чөнки вакыт кыса диләр. Берничә мең кешенең моны эшләп өлгерүе шикле. Илдар Сафиуллин бу мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Бөтен давлениены да күтәрттерде кешеләрдә. Теге беспокойствоны да арттырды кешегә. Алексеевск районындагы фермер Илшат Гомәровның 500 гектар җире бар. Игенчелек белән шөгыльләнә. Җир һәм мөлкәт министрлыгыннан хат алгач аптырашта калдык ди. Берничә кеше шылтырапты. Бер егет инде Лайш районындан Илшат абый нишлибез, нәмәтем нәрсә? Менә бит нинди хат килгән ди. Теге ул җибәрде инде миңа ул хатны. Министерство имущественного отношения. Шундай не булды инде теге, әгәр дә ана дөрес иттереп по закону переоформлять итсәң, значит теге ул шундый ажиотаж создавать итә теге комитет имущественного отношения, допустим, каждый районда. Шуннардан соң әле ана МФЦга алып барырга кирәк. Аның вакыты күп буладыр инде. Без ужаснулись. Татарстанның җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы республиканың район башлыкларына шундый хат юллаган. Аның эчтәлегендә аңлашылганча, авыл хуҗалыгы карамагындагы җирләрдән файдаланучылар кишәрлекләрнең нинди максатта кулланылуын тәгаенләп килешүне яңартырга тиеш. Авыл кешесен борчуга салганы документларны 1 гыйнварга кадәр рәсмиләштереп тапшырырга кирәк диелгән. Өлгермәгән чиракта 1 гектар җир өчен 30 мең сумга кадәр салым килергә мөмкин ди фермерлар. Әлегә кадәр бу сумма 60-тан 120 сумга кадәр булган. Кайбер фермер Она, 40-50 километр райцентрдан тора. Ул заниматься итә животноводство белән. Менә уйлап карагыз, сыернымы ашатырга, сыернымы савырга, документлар белән мондамы йөгерергә. Илшат Гомәров 30 ел элек Алексеевск районында иң беренчеләрдән булып чип-чиста басуда фермер хуҗалыгы оештырган кеше. Җир биләмәсен куллану буенча 7 төрле килешү бар. Илшат Нургалиулы кайгыртучан, җаваплы һәм хуҗалык җанлы җитәкче. Менә бер генә мисал. Хәзер без шушы теплицага керәбез. Әлеге җылы бинада авыл хуҗалыгы техникаларын саклый ул. Менә легендар К700, ягъни Кировец тракторы, МТЗ тракторлары, инде җәен әлеге теплицада яшелчәләр үсә. Иген кырлары, көтүлек җирләре һәм авыл хуҗалыгы кирәк-яраклары өчен төзелгән корылма мәйданнарын аерым теркәү шарт. Илшат Гомәров Алексеевск районында фермерлар берлеге рәисе вазифасында башкара. Шушы районда гына 58 фермер бар. Качан буларны эшләп бетерә алар дип мин дә уйладым да, значит, тынычланып чыкты алмадым. Без акайдык бу, честно сказать. Лаеш районының авыл хуҗалыгы идарәсе монда да шулук сорау белән мәш киләләр. Өстәлдә хафага төшергән хат ята. Районда 60-тан артык фермер хуҗалыгы бар ди белгечләр. Җирләрне куллану буенча ни өчен документларны үзгәртергә кирәклеген төшендерәләр. Кайсы җирләре менә 100 гектарда ферма тора, шул ферма 10 сотыкта гына тора, кадастр җире 100 гектар. Шуның өчен сельхозпроизводство дип аталса, шул җире аның бәясе күп була.
Димәк, авыл хуҗалыгы җирендә бина торса, бу участокка салым бер төрле коэффициент буенча исәпләнә, калган урыннары башкача. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы белгечләре белән берлектә бу атнада уртак җыелыш үткәрде. Барлык районнар аңа видео элемтә аша кушылды. Бу очрашуда билгеле булганча, хәзер кәгазь җыю мәшәкате фермерлар җилкәсеннән төшәчәк, документларны муниципалитетлар белән Росреестр белгечләре тутырачак диләр министрлыкта. Бу эшнең бернинди куркынычы юк. Бу вазифаны алар бөтенесен муниципалитет белән Росреестрга тапшыралар. Безнең хуҗалыкларга да, коллективный фермерский хозяйстволарга да барсына да борчылырга кирәкми. Аларның эшен алар үзләре эшли. Бөтенесен дөрес иттереп тамгалап куя. 24нче ел дәверендә бу эшне алар үзләре эшләячәкләр. Татарстанда 4000-нән артык фермер бар. Аларның җирләре өчен килешүне яңарту киләсе ел буе дәвам итәчәк. Димәк, 1 гыйнварга җитешәбез дип ашыгырга кирәкми. Дөрес, кайбер хуҗалыкларда җир кишәрлекләрен яңадан ызанлау булырга мөмкин. Монысы инде эш барышында ачыкланачак. Алексеевск, Лаиш районнарыннан һәм Казаннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш Кодак сәхифәсендә. Исәнмесез. Кышкы көннәр гүр газабына әйләнде. Менә Мәскәү читендәге бер торак комплексы. Моңарчы юл бөкләре иде, хәзер кеше бөкләре. Транспортка чират. Ұшы да, кырые да күренми моның. Ә монысы Ростов, мәктәп ишек алды. Бу балаларның күпмесе укырга барып җитә алгандыр, билгесез. Энә белән кыю казыр өчен бездә башта тайгак юлга басарга кирәк. Урындагы җитәкчеләрнең юлга мөнәсәбәтләрен аңлар өчен Ырынбурдан килгән видео. Түрә абзый үзенең туры эфирда булуын белмичә, нәрсә уйлый, шуны әйтә. Ты аккуратно. Евгений Анатольевич, ты вообще в прямом эфире башкой немножко думайте, что вы говорите. Менә шулай. Элек «понаехали» сүзен мәскәүләр генә куллана иде, хәзер авылда дача итеп торучылар да «понаехавшилар» исемлегенә керде. Понаехали тут. Казан мэры Илсур Метшин бу атнада федераль басмаларның үзәгенә чыкты. Барына да сәбәпче эшлекле Дүшәмбедә ясаган тәкъдиме. Пакетларны ташламыйк ди, юып күп тапкырлар кулланыйк имди. Мой преподаватель английского гордится, и я очень поддерживаю, как мэр, что он говорит, я не беру новые пакеты, когда иду в магазин. Чистые во вторичный оборот, а которые нечистые постирали. Мэрның бу сүзләреннән соң рәхәт булып китте. Бала чагыма кайттым, ламповый еллар искә төште. Шуннан да сәер заман бит хәзер. 2-3 алманы да пластик савытка салып, полиэтилен белән урап, өстенә кәгазь ябыштырып саталар. Мин дә пакетларны юа башларым ахыры. Бәлки авиатөзелеш Мәскәү һәм Киров районнарында начар ис бетәр. Дәүләт думасында эшләр кызу. Бу юлы хатын-кызлар хисләренә тию турында канун булдырырга җыеналар. Моның өчен әле штрафлар да кертмәкчеләр. Нам нужен уже закон об оскорблении чувств женщин. Мне кажется, штраф в размере 100 тысяч рублей для должностных лиц очень быстро охладит пыл. Моңа каршы гаугалы депутат Милонов контрканун тәкъдим итте. Температурасы булган ир атларга ышанмаучыларны штрафка тартырга чакыра ул. Менә минем температурам 37 булганда, мин бик каты авырыйм, берни эшли алмыйм, ә хатын-кызлар ышанмый, диде депутат. Слушай, а ты, по-моему, не болен. Нет, болен? Нет. Я тебе говорю, болен. Нет, не болен. Какой ты противник. Что ж, я заболеть, что ли, не могу, как все люди? Ах, син дума, дияр иде Тукай. Исән булса. Киләсе елга Казанда яңа хәләл үзәге ачарга җыеналар. Шулай халыкка хезмәт күрсәтү өлкәсендә әлегә тәҗрибә рәвешендә Muslim Friendly, ягъни мөселманнарга дусларча караш дигән концепция кертелә. Аның буенча республикада кунакханә, кафе-рестораннар, шифаханәләрдә намаз уку бүлмәләре ачу, хәләл ризык әзерләү, бер сүз белән әйткәндә, шәригать кануннарын үтәр өчен мөмкинлек булдырырга телиләр. Шушы яңа проектларны Татарстан мөфтие бу атнада Рөстәм Миннехановка тәкъдим итте. Бу очрашуда Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселман уммәте өчен быел тормышка проектларга нәтиҗә ясады. 2023 ел Татарстанның гына түгел, Россиянең шәреккә, ислам дәүләтләренә бурылыш елы булды. 2024-тә безне тагын да җитдирәк халыкара вакыйгалар көтә. Анда мөселман илләрендә дә киләчәкләр, багланышларны ныгыту дәвам итә. Татарстанда мөселман булып яшәр өчен һәм кунакларыбыз өчен нинди шартлар барлыкка килә? Бу хакта Фәйрүзә Мәҗитова.
Казанның Идел буе районындагы Әл-Иман мәчете киләсе елга шушы 2 катлы бинаның бер өлешендә хәләл үзәге ачылырга тиеш. Беренче катында лаборатория булыр дип планлаштыралар. Ул ризыкта дуңгыз күзәнәкләрен ачыкларга мөмкинлек бирә. Әлегә ремонт бара. Аббас хәзрәт әйтүенчә, монда ПЦР-тест ярдәмендә дуңгыз ДНК-сы күзәнәкләрен ачыкларга ярдәм итүче Россиядә беренче лаборатория булачак. Методом ПЦР-теста чыгарып була ДНК-ны нидән? Ашамлыктан. То есть биредә бу иң җиңеле. Аның бар авыррагы качественный метод. То есть бер кылбасада анда кимдер кул белән упаковкасына тигән яки ниндидер бер эс калган ДНК-ның изе ул теге һавада булган бер әйбер сыман. Шунда лабораторияда бүгенге көнгә ничек ул тест белән эшләргә, ничек ДНК-ны чыгарырга дигән аңлау юк. Хәләл юнәлешендә ничек аны чыгарырга дөрес итеп. Киләчәктә анысын да эшләргә җыйналар. Теге яки бу ризыкта дуңгыз итенең күләменә кадәр ачыклап булачак икән. Бу исә кибетләрдә хәләл дип язылган товарның чыннан да шушы стандартларга туры килү-килмәвен ачыклау, ышанып куллану өчен кирәк. Аңарчы Индонезиягә барып, аларның тәҗрибәсен өйрәнгәннәр. Кешенең тынычлыгы булсын өчен. Чөнки комитет гомумән хәләл нәрсә ул? Хәләл ул ышану дигән әйбер. Әгәр ниндидер бер сүз чыкты икән, шушы кылбасада бар дуңгыз ите дип. Аны избәтләргә яки аңа каршы чыгарга тиешбез. 800 квадрат метрлы әлеге бинаның икенче бер өлешендә хәләл үзәге булачак. Андагы белгечләр мөселманнарга нәрсә хәләл, нәрсә түгел икәнен тулырак аңлатачак. Моның өчен китап чыгарга, онлайн дәресләр яздырырга җыйналар. Бүген хәләл комитеты тарафыннан халык өчен электрон ярдәмлек булдырылган. Ул ризык составына керүче ингредиентларның хәләлме түгелме икәнлеген күрсәтә. Әйтик, лимон кислотасы хәләл, желатин хәрәм, төрле эфир майлары, селтәләр саклау шартларыннан тора дип язылган. Шулай ук Телеграмда җитештерүчеләрнең хәләл сертификат алуы турында махсус сәхифә эшләнгән. Во всех магазинах практически есть хәләльная продукция. Казанда хәләл продукция сата торган айрым кибетләр бар. Хәләл ризык сатып алу буенча бездә проблема юк. В этом плане Казань, конечно, очень хорошо развита. Татарстанда быел Muslim friendly, ягъни мөселманнарга дусларча караш дип аталган концепция эшләнгән. Ул ислам динен тотучылар өчен кунакхана, кафе, рестораннарда, шифахана, сәүдә үзәкләрендә шартлар булдыруны күздә тота. Соңгы 10 елда башкалада җәмәгать туплануы өлкәсендә хәләл сертификат алучылар күбәйгән. Хәзер йөзләп шундый урын бар, ә менә кунакханалар әле бармак белән генә санарлык. Бауман урамындагы хостелларның берсе бу. Бүген мөселман кешеләренә хәләл ризык, намаз бүлмәсе, Коръән, намазлык тәкъдим итә алалар. Елдан-ел моңа ихтыяҗ арта диләр. Сейчас развивается достаточно очень мусульманство. Хәләл ризыкка сорау артканнан арта кешеләр һәр даим сорыйчыннан да ризык шәригать кануннарына туры киләме дип кызыксыналар. Андыйлар бик күп. Төшке, кичке ашы вакытында безнең кафеда утырырга урында булмый. День встречаем очень большое количество людей. Юлда йөрүчеләр трассаларда намаз уку урыннары аз дип зарлана. Без бу атнада җомга намазыннан соң аралашканда бу хакта берничә кеше үз гызырын җиткерде. Хорошо было бы, если возле кафе какие-нибудь маленькие комнаты были бы, чтобы человек в пути мог бы в любое время почитать намаз. Яңа төзелгән трассаларда хәзер бу ихтыяҗны исәпкә ала башладылар. Әйтик, Мәскәү-Казан М12 трассасы буенча намаз бүлмәләре ачылачак. Аның беренче проектларын бу атнада Автодор журналистларга күрсәтте инде. М7 трассасы буенча да андый бүлмәләр бар. Татарстанда гына юл буйларында 20ләп урын ачылган. Соңгы 2 елда мондый мөмкинлек Мега, Цум, Тандем сәүдә үзәкләрендә барлыкка килде. Ул хәләл лайфстайл, ягъни хәләл тормыш рәвеше концепциясенә туры килә. Хәләл лайфстайл, хәләл тормыш рәвеше сыман шундый бер направление без бар. Ихтыяҗ әлбәттә зур ихтыяҗы булмаса, бүлмәләр дә булмасы. Монда бит шәһәрнең үзәге. Бер ел дәвамында РКБ белән ДРКБда яңа мөмкинлек булдырылды. Республика клиника хастаханәсенең һәрбер ишегендә, һәрбер бинасында язылган. Безнең миссия һәркем турында кайгырту. Менә бу инде безнең турында, мөселманнар турында кайгырту дигән сүз эш белән күренеп тора. Әлеге яңа һәм инде быел тормышка ашырылган проектлар турында мөфти бу атнада республика рәисенә сөйләде. 5000 кеше туган телне өйрәнү өчен булдырылган "Без татарлар" дип аталган онлайн системада теркәлгән. 150 кеше курслар тәмамлаган. Май аенда Казан форум вакытында Агропром парк үзе бер хәләл базарга әйләнде. Монда шәригать кануннарына туры килгән товарлар гына саттылар. Бу яңа шул ук вакытта булдыра ала торган проект иде. Киләсе елга Казан БРИКС саммитын һәм аның спорт уеннарын да кабул итәчәк. Әлеге оешмада хәзер Бразилия, Россия, Һиндстан, Кытай, Көньяк Африка торса, беренче гыйнвардан керү өчен Мисыр, Иран, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Эфиопия, Сауд Гарәбстанына тәкъдим ясалган. Күргәнебезчә, күпчелеге ислам дәүләтләре. Димәк, хәләл лайфстайл, Muslim friendly дигән тормыш рәвеше үзебез генә түгел, кунакларыбыз өчен дә кирәк булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Адымнар.
Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.